Бүгін ил түмен көһүнгө бастыкы пленарный муньяга үлетин түмүктәте. Депутаттар барата төдденче бапуру көрдүләр. Ол хигер ил дырхан көгөләһеннән республика бюджетигер сыгыннак сокон барыллары киддиләр. Мировой судьялары анахыңга сөбелеңе бири кеннеттен 2-15 онна буланнак 16-17 сыллак бюджетка эбийни көннөрүнү киллери тухунан сокон барылын көрөн бүтәктә хагыга ылындылар. Булар түтүмигер бюджет дохоты 12 сылы 6 дехете солкубенен билиндән. Этерәре хилге сылга Алроса компания республика бюджетигер киллер дохота кытчыра сабагландар. Пояснение, к сожалению, не можем. Это коллабора бы 7 миллиард барта эвилләһен дем булбатак ити хорок коллаборалар роса төттән лакка почти 4 миллиард куддук бу налогка кычаһым бар. Олар бу нефть вон газ территорияләрдән кыгын деңгәтә контролируемая группа налогоплательщиков итләрдән бияха почти 9 миллиард куддук эби качык гидде.